Дәрвишләр бистәсендә урнашкан балалар иҗат үзәгендә халкыбызның гореф-гадәтләре, йола уеннарына багышланган чаралар еш уза. Шул ук вакытта биредә фәнни мирасны барлау һәм бүгенге көннең актуаль мәсьәләләренә багышланган фәнни-гамәли конференцияләр уздыру да традициягә әверелгән. Шуларның берсе белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әйдәгез әле бер-беребезне алкышлыйк, шундый бәхетле. Мәктәп укучыларын профориентацияләү дигән төшенчә бар мәгариф өлкәсендә, ягъни укучыларга бу юнәлештә белем, осталык һәм күнекмәләр алуга мөмкинчелек бирү, һөнәр сайларга ярдәм итү. Нәкъ шул максат белән Дәрвишләр бистәсе балалар иҗаты үзәге Казан Федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралар кафедрасы белән берлектә республика күләм конференция үткәрә. Безнең менә бүгенге конференция ул 4нче мәртәбә үткәрелә инде. Ул укыту тәрбия аппаратында балалар һәм яшьләр матбугатын куллану дип атала. Бүгенге көндә бик актуаль тема дип саныйбыз, чөнки менә яңа гына кабул ителде федераль дәүләт белем стандартлары. Анда инде каралган укучыларда функцион грамотлык формалаштыру дигән әйбер каралган инде. Шуның буенча хәзер вакытта укытучылар эшләр. Менә бу конференциянең материаллары шуңа туры килә дип саныйм. Фәнни тикшеренүләр нәтиҗәсендә татар журналистикасы тарихы, бүгенгесе, киләчәге барланган. Шулай ук укытучылар эшендә масса күләм гаммәви чараларның роле, кулланылышы ачыкланган. Балалар иҗат үзәгенең милли тәрбия бирү бүлеге җитәкчесе Ләйсән Антонова белдерүенчә, быел читтән торып булса да беренче каләм тибрәтеп караучы мәктәп укучылары да катнашкан. Менә нәкъ кешеләр исән вакытта аларның кадерен белергә кирәк, хөрмәтләргә кирәк һәм аларны өйрәнергә кирәк. Тулайым алганда быел үткәрелгән фәнни чара тел белеме галиме, журналистлар остазы Васил Гарифуллинга багышлап уздырылды. Республикада иҗат итүче балаларны барлау максатыннан үткәрелә. Икенчедән менә шу журналистика проблемалары белән кызыксынучы һәм яшь иҗатчыларны бергәләп оештыручы, туплаучы укытучыларны бергә шушы конференцияда тәҗрибә уртаклашу йөзеннән үткәрелә. Һәр елны бу конференцияларның инде махсус җыентыклары да чыга. Шуңа күрә үзеңнең шул җимешне күрү инде ул бик кызык. Остазның да остазлары була. Алар арасында татар әдәбияты галиме, КФУ профессоры Хатип Миңнигулов та бар. Инде безнең журналистика өлкәсенә киткәннәр фәнгә бик әлләни тартылмыйлар. Менә аның ничектер теге безнең зур галимәбез Диләр Гарифовна инде күреп алды, үзенә аспирантурага чакырды. Һәм менә хәтерем ялгышмаса 98нче елны, әле анда 35-36нчы яшьләрдә генә докторский диссертациясе яклады. Юбилее уңайыннан фәнни-гамәли конференция оештырылганын белгәч, чакырмасаларда барырга карар кылдык ди Теләче районыннан килгән якташлары. Авыл җирендә бит инде ул шулай үзеңнән иң хөрмәт иткән, үзең яраткан кешегә абый дип, апа дип эндәшәләр. Конференциянең 4нче тапкыр һәм быел Россия күләмендә оештырылуы аңа ихтыяҗ елдан-ел үсүен раслый. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.